8 март Хатын-кызлар бәйрәме көненә багышланган үзенчәлекле концерт Себер татар мәдәният үзәгендә үтте. Сәхнәдә гел егетләр, Тубыл шәһәренең талантлы җырчылары, биючеләре осталыкларын күрсәттеләр. Нинди матур көн бүген. Ничек барлыкка килгән икән соң бу бәйрәм? Борынгы Римда хатын-кызлар көне билгеләнгән. Бу бәйрәм матрон дип аталган. Бу көнне хатын-кызлар үзләренең ирләреннән бүләкләр алганнар. Хатын-кызлар үзләренең яхшы киемнәрен кигәннәр. Көндәлек эшләрдән азат ителгәннәр һәм ирләр аларга бүләкләр биргәннәр. Гүзәл хатын-кызларга багышланган бәйрәм чарасында җылы сүзләр тамашачыларга багышланды. Һәр чыгыш ясаучыны алкышлар белән каршы алдылар. Bütün dünya şov çeçekte. Yazını kutlap zırlık dostlar. Yemli yazını çakıldıra süykümlü hatın kızlar. Dünyada her bir kişiye ömür bire hatın kız. Мәңгелеккә бурычлыбыз хатын кызга барчабыз. Җир йөзендә һәрбер бәндә әниди хатын кызны. Җир анага җиткергәнче иябез башыбызны. Хатын-кызның матурлыгын язның, кояш нурларының белән чагыштырып була. Гүзәл, матур бәйрәм белән һәр артист котлады хатын-кызларны. Хөрмәтле әниләргә багышланган мәгънәле җырлар яңгырады. Матур, эчтәлекле бәйрәм тамашасыннан һәркем канәгать булды. Алар татар үзәгенә рәхмәтләрен юлладылар.